Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Ғабдулла Тукайның туган көнендә Орша районы Яңа Кырлай авылындагы музейында иҗат зыялылары белән очрашты. Очрашуда бер төркем иҗат әһелләре үзләрен борчыган сорау тәкъдимнәрен җиткерде. Оршадан хәбәрчеләребез репортажы. Біз хәзер Тукайның туган ягы Яңа Кырлай авылында. Биредә мәдәният эшлеклеләре, киң җәмәгатьчелек катнашында милли шигърият бәйрәме бара. Тантаналы чара Ғабдулла Тукай дәүләт әдәби мемориал музей комплексы территориясында оештырылган. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Орша районы Яңа Кырлайдагы Ғабдулла Тукай дәүләт әдәби мемориал музей комплексында экспозиция белән танышты. Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Тукай музей комплексында татар интеллигенциясы белән эшлекле очрашу барышында мөһим темалар күтәрелде. Иркаил Зайдулла Кырлайда президентның иҗат әһелләре белән очрашуда әдәби тәрҗемә үзәген ачу идеясе белән чыгыш ясады. Хәтта Тукайның да мәсәлән көнбатыш телләрендә әле тәрҗемә ителмәгән, иң яхшы шигырьләрен тәрҗемә итеп чыгарырга иде. Тукай гына түгел, безнең классикларда, халык күрсәтелгән классикларда бар һәм хәзерге заман әдәбияты. Аның сүзләренчә, үзәк булса, татар язучыларының әсәрләрен башка телләргә тәрҗемә итү системалы төстә хәл ителәчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әдәби тәрҗемә үзәген ачу идеясын хуплады. Шагыйрь Зиннур Мансуров туган тел шигыренә багышланган скульптор ансамбль төзү тәкъдиме белән чыгыш ясады. Бу ансамбль кыскача гына аңлатканда булай күзаллана инде. Горизонталь панно, зур панно, ул үшкә бүленгән, уртада туган тел татарча язылган, сол якта русча язылган, уң якта инглизчә язылган. Шунда ук ноталар янында QR код урнаштырып була. Туристлар кесә телефонына гына яздырып, бу туган тел җырын бөтен дөньяга тарата алалар. Рөстәм Миңнеханов туган тел скульптур композициясына конкурс игълан итү мөһимлеген ассызыклады. Ул әйбәт әйбер булачак. Конкурс үткәрәбез. Мен бу әйбергә риза. Бәлким нәкъ сөйләгәнчә булыр ул бетерәчәк. Бәлким теге малай артарак булыр, сез әйткән артарак булыр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әкият Татар дәүләт курчак театры күбрәк балалар өчен булган тамашаларга өстенлек бирергә тиешлеген әйтте. Театрның амбициялары зур, Аллаһка шөкер, һәм без моны нидер хыял итеп кабул итмибез, без моны план итеп кабул итәбез һәм курчак театрын безнең планыбызда бу республикабызның брендына әйләндерү. Бөек Тукайыбыз тәнкыйть кирәкле шәйдер дип язып калдырган. Татарстан президенты әкият курчак театры бинасын тәртиптә тотмаганга мәдәният министры Ирада Аюповага шелтәдә белдерде. Очрашудан соң туган тел көненә һәм Ғабдулла Тукайның тугына 135 ел тулуга багышланган шигъри митинг узды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Орша районы.